Bir ел гына тормыш сынауларын узарга, чыныгырга, ныгырга оздыр бәлким. Ләкин бу вакытны егетләребез намусларына тапчырмыйча, илебезнең тынычлыгы аларның кулларда икәнен белеп, файдалы, җаваплы итеп үткәрсеннәр иде. Егетләргә җылы теләкләрен җиткерергә бу елны да шактый кунак килде. Залда утырган район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов Әфган сугышы ветераннары егетләргә хәйр фатихаларын бирде. Ил җигит туган ил саклары. Моны беребез булды. Беребез булды. Ерекә дигәнбез. Топлар. Рамдызлары советлар. Бүгенге көндә инде 17 егетебез хәрби хезмәтләрен башлап җибәрде. Тиздән аларның сафын калган райондашларыбыз да тулыландырачак. Армиягә китүчеләрнең бәйрәменә балалар бакчаларында тәрбияләнүче нәниләр, мәктәп укучыларда катнашып, матур җырларын, дәртле биюләрен бүләк иттеләр. Егетләргә җылы теләкләрен районның иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов, Әфган сугышы ветераны майор Ринат Харрасов, Әфган сугышы ветераннарының район совет рәисе Данил Госманов та җиткерде. Совет гаскәрләрен Әфган җиреннән чыгаруга 30 ел тулу уңаеннан районыбызның Әфган һәм локаль сугышы ветераннарына истәлек медальләре тапшырылды. Болашак солдатларыбыз инде алар мәгълүмат әйтеп китте, үш ел хезмәт иткән, безнең үзебезгә 2 ел хезмәт итәргә туры килде. Хәзер баралар бар дип bir yıl indi ol bir kıska bitti. O saldat turmuşu indi ol iz gitmedi. Залда уллары өчен горурланып та борчылып та утырган әти-әниләрнең күзен яшь элпәсе каплап алган. Һәрберебез өчен бала бәгырь иде. Гаиләдә сөеп һәм кадерләп үстергән һәр егет бүген солдат каешын буарга әзерләнә. Егетләребезгә бәйрәм истәлеге итеп бүләкләр, әниләргә исә чәчәк, гөлләмәләре тапшырылды. Мен беренче тапкыр инде улымны армия сафларына озатам инде. Балалар исән-сау йөреп кайтсыннар. Без аларны бик сагынып, яратып көтеп алабыз. Алардан һәрбер килгән хәбәрне теләкләр теләп каршы алабыз инде. Шуңа күрә балалар исән-сау йөрсеннәр дә, сау сәламәт булсын, Ходай юлларында яхшы кешеләр белән очрасын. Тормыш юлына озатабыз инде. Менә шушы этапны җиңел генә җиңеп чыксыннар. Күтәренке кәеф белән исән имин үзебезнең җирлеккә әйләнеп кайтсыннар. Мин Муслим районыннан үстеләгем белән армиягә киттем. Армиядә абыем да хезмәт итеп кайтты. 4 ел эшләгән булып. Егетләребезгә ныклык, көчле рух хезмәтләрендә уңышлар теләп калабыз. Юлларыгызда яхшы иптәшләр, гадел командирлар тынычласын. Юлия Шәймиева, Динар Нуртдинов.